Шагыйрь булсам, шигырь язар идем. Сиңа атап, сиңа багышлап. Көйгә салган шигъри юлларны туймас иде халык алкышлап. Энем дигән горур исемгә тап төшерми яши бирәсең. Җылы назга, кадер-хөрмәткә туганнарыңны да терәсең. Син һәр яктан үрнәк кеше булдың. Хыянәтләр кылмый яшәдең. Шуңа күрә тормыш юлларында гаҗәп түгел күкрәп яшнәвең. Шушы матур шигъри юллар белән башлана Иске Кулатка районы Иске Мастяк авылында яшәп килүче Нугаев Рәшит Зариф улына багышланган котлау сәламе. Бүген 1 гыйнвар көнне ул үзенең 65 яшьлек юбилейлы туган көнен каршылый. Әлеге онытылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны абыйсы Ринат Зарифович, тормыш иптәше Рәйсә Юнусовна, кызлары Руфия, оныгы Карина котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Бер карында үсеп, бер чирәмдә аунап үскән бик якын һәм кадерле булган кешем бүген таң калырлык матур юбилейын каршылый. Гомер дигәннәре җитез атлар кебек, алга таба карап чаба да чаба. Артка борылып карасаң, синең гомер атыңның да энем эзләре һәм үткән юллары бехисап калган. Кыңгыраулы дагалары күптән кызыл туйыгызны Румия белән уйнатып, матур гаиләгезнең яшәешенә җан өргән. Икегез дә Аллага шөкер, чиләгенә күрә капкашы дигәндәй бик туры килеп матур пар булып, күпләргә үрнәккә куярлык, сокланырлык яшәп киләсез. Озак еллар Балаковы шәһәрендә яшәп, үз тормышыгызны барладыгыз. Игезәк, 2 лачындай батыр улларыгызны чын кешеләр итеп тәрбияләп, олы тормышка бастырып, оныклар күрү бәхетенә ирештегез. Ни кадәр генә сез шәһәр җиренең уңайлыкларын күнеп беткән кешеләр булсагыз да, әти-әни авырап куйгач, алар янәшәсенә кайтырга дигән карарны кабул итеп, бүген инде туган йортта һәр вакыт җылы каршы алып, озатып, матур картлык кичерәсез. Әлеге шатлыклы гомер бәйрәмен белән котлап, без әлбәттә капчык-капчык җылы теләкләр хәзерләдек. Ләкин аның һәрбер капчыгында иң мөһиме олы саулык, исәнлек, җан тынычлыгы, уңышлар һәм тигез, парылы имин тормышлар. Кирәсе яңа елларыбыз да бәрәкәтле булып, уңышлы булып, бар бәлалардан да безне арындырып, илебез күге тынычлык күреп яшәсә идек. Һәр вакыт олы таянычларыбыз, терәкләребез булып яшәгәнегез өчен дә мең рәхмәт сезгә. Табыныгыз тулы, түгәрәк булсын. Барасы юлларыгыз имин һәм тыныч булсын. Без сезне хөрмәт итеп яратабыз. Кадерле энем, гаҗәп түгел сиңа дигән ярның иң яхшысы туры килүе. Сөю сәгадәтнең гаиләңә гомерлеккә диеп иңүе. Гаҗәп түгел 2 улыңның бик бәхетле гаилә кыруы, оныкларыңны алып кочакка тормышыңның гөрләп торуы. Кайгыртучан әти була белдең, тугрылыклы ир син гомергә. Кештән килсә әгәр алтыннардан һәйкәл кояр идем үзеңә. Сизәсеңме, энем, йөрәгемдә күпме рәхмәт сиңа карата. Син булганга күрә генә хәзер тормышымда алсу таң ата. Күзләремә тутырып карасаң, шиксез хөрмәтемне күрерсең. Бу дөньяда сине бик яраткан абыең икәнлекне белерсең. Рәхәт яшә, энем, борчу күрмә, бик бәхетле үтсен гомерең. Сәламәт бул, һәр чак муллык килсен, боекмасын һич тә күңелең. Картайтасы килми сине, энем, исем китми 65 сүзенә. Яшьлегеңне кире кайтартып бүләк итәр идем үзеңә. Йөзләреңдә атлап барышыңда яшьлек чалымнарың бар әле. Картаям дип уйлый күрмә берүк, тик яшьлектә генә кал әле. Шәфкать тулы күңелеңә изге теләкләрне сал әле. Изгелекнең савапларын күреп, бик бәхетле булып кал әле. Хөрмәтле Рәшит Зарифович, юбилеегыз мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз.
g'umr tilimen sina enim Şadlık bilen gene utsin her bir yaşagan günün Yazlar kibik gül yaşarıp yaşa g'umrga Dünyada bulur yemlerek yaşasak birge birge Yazlar kibik gül yaşarıp yaşa g'umrga Dünyada bulur yemlerek yaşasak birge birge Sınıgım ürküzün bir 50 yıl tağında Jıyılır biz kıtlap tağın yüzge jitken şağında Yazlar kibik gül yaşarıp yaşa g'umrga Dünyada bulur yemlerek yaşasak birge birge Yazlar kibik gül yaşarıp yaşa g'umrga Dünyada bulur yemlerek yaşasak birge birge Tuğan günün bilen kutlap şu şajarım bulegim Her bir günün matur utsin izgi yollar tilegim Kaygı sağışlar düşmesin gaziz başına